Шушы көннәрдә Мир кинотеатрында мәдәният идарәләре башлыклары, республика муниципаль берәмлекләре кино учреждениеләре җитәкчеләре һәм методистлары катнашында республика киңәшмәсе үтте. Киңәшмәне Татарстан Республикасының Татар кино дәүләт бюджет мәдәният учреждениесе оештырды. Киңәшмәнең төп темасы 2021 елга йомгаклар ясау һәм якындагы елга кино тармак үсеше перспективалар һәм стратегиясе турында фикер алышу. Шулай ук 2022 елга репертуар планы, милли кинопремьералар һәм балалар фильмнары керә. Былтыр без грант оттык, бу грант культурных инициатив. Менә шул грант буенча безнең Мир кинотеатрында, гомумән татар кино кысаларында обучающий центр дип әйтик инде. Монда кино өлкәсендә булган профессияләргә өйрәтү, экскурсияләр, гомумән алганда безнең Казанда һәм Татарстанда күп кенә районнарда хәзер инде кино төшерелде. Менә шул экскурсияга шул нукталарны да кертәбез. Һәм менә шундый зур программа безнең хәзер исәптә бар инде. Татар кино балалар һәм яшүсмерләр өчен кулай уңайлыклар тудыра. Шуларның берсе 2020 елда Мәдәният министрлыгы тарафыннан гамәлгә куелган Пушкин картасы проекты буенча фильмнарны карау мөмкинлеге. Яңа елга килгәндә, яңа елда безнең яңа планнар бар инде шул татар кино системасында бергә эшләп, зур-зур уңышларга ирешергә өчен, әлбәттә инде бу грант системалары. Без һәр елны нинди дә булса грант утырга тырышабыз. Бу минем үземнең шәхсән, үземнең коллективның максаты грант утып үзебезнең материаль техник базаны ныгыту. Бурычы тора инде безнең алдыбызда. Республика күләм киңәшмәдә 40-тан артык район вәкилләре белән берлектә 2022 елга планнар корылды. Шуларның берничәсе. Казан халыкара мөселман киносы фестивале быел Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышлана. Бөтен дөнья балалар мультфест кинофестивале һәм Татарстан фильмнарының электрон каталогын булдыру. Алия Галиуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.